Barıгызга да хайырлы күннәр. Без инде үзебезнең дәресләребезне дәвам итәбез. Бүген безнең икенче дәрес. Беренче дәрестә без сезнең белән веткаларны ничек төзибез, аларның төзелешен караган булсак инде, бүген инде без сезнең белән бер ветканың ничек итеп өстәге кешене узып китү турында сөйләшербез. Күп кенә сораулар килә, миннән сорыйлар инде. Менә мин астагы кеше, өстәге кешене үстерәм бит. Ул минем балаларны, мин аңа балалар җибәрәм, ул шуның хисабына инде зур дәрәҗәләргә ирешә диләр. Анысы сүздә юк, зур дәрәҗәгә ирешә. Ләкин шундый вакытлар була, өстәге кеше эшләмәсә, астагы кеше инде әлбәттә иң өстәге наставнигын узып китү булырга мөмкин. Узып китәргә мөмкин инде. Шуңа күрә менә бу очракны хәзер карыйсым килә. Менә үземнең эшләү дәверемдә мин менә шушындый ситуациягә тап булдым. Бүген көндә мин директор статусында күптән түгел генә ачтым. Һәм минем өстәге наставникларым доход та алмыйлар. Аларның структуралары да юк, һәм алар минем веткага карап утыралар. Бүген көндә мин аларны уздым. Доход та мин алардан күбрәк алам. Һәм инде әлбәттә статусым да директор. Хәзер без әлеге очракны тирәнрәк итеп карыйбыз. Менә бу сез. Менә бу сез. Көннәрдән бер көнне сез кушасыз инде, чакырасыз кешене, әйме? Менә беренче линияга яздыгыз бу кешене. Яздыгыз, аның исеме Алсу булсын. Яратам шушы исемне, кызлар. Алсу булсын. Алсу безнең ул потребитель. Ләкин ул инде 26% белән 50 бал ясый. 50 бал ясый, аңа бик ошый һәм Алсу да көннәрдән бер көнне үзенең иптәш кызын чакыра. Булсын ди ул гүзәл. Иптәш кызы 20% белән 1500-гә, 2000-гә заказ ясап бара инде. Ул инде 50 бал тутырмый, күпме ясыйлар, шул кадәр ясап, үзе өчен генә ала торган кеше. Һәм көннәрдән бер көнне гүзәл дә үзенең танышын чакыра. Гүзәл чакырмаса, сез гүзәл астына язасыз. Сез бит инде күрәсез, сезнең монда ветка киткәнне, әйме? Исә сез язасыз. Монда безнең гүзәл астында Миләүшә булсын. Миләүшә исемен дә бик яратам. Миләүшә булсын. Ә Миләүшә безнең сетевик булып чыга, ул башка компаниядан килгән була, аның тәҗрибәсе була. Һәм инде ул килүгә үк аңлап ала мондагы маркетинг планны, һәм инде аның үсәсе килә. Шул көннән башлап Миләүшә монда безнең веткалар ясый башлый. Менә бер веткасын җибәрә, икенче веткасын җибәрә, өченче веткасын җибәрә, кызлар. Карагыз, нинди актив кеше булып чыга бу. 3 ветка белән бара Миләүшә бүген көндә. Шулай ук Ширинага 100 бал ясый Миләүшә. 100 бал ясаган очракта компания безгә бер партнерны каталог сайын бүләк итә, кызлар. Шуңа күрә бу мөмкинлекнән дә файдаланырга кирәк. Ә Миләүшә инде әлеге мөмкинлекне белеп алганда, ул 100 бал ясый башлаган. 100 бал ясауның шундый күп табышлары дип әйтәсе килә, әйме? Табыш кына түгел, плюслары. Монда без беренчедән VIP стаж белән барабыз. VIP стажда без ниндидер бер продуктны 70% белән алабыз. Аннан соң яңа чыккан новинкаларны без алдан алабыз. Менә мисал өчен әлеге каталог була, менә беренче 3 каталог бара, 3 атналык каталог бит инде безнең, әйме? Менә беренче атнасы үтте. Мин инде рәхәтләнеп новинкаларны киләсе каталогта алам. Рәхәтләнеп алам. Ә мондый консультантлар аны алмый, чөнки мин 100 бал ясыйм һәм мин VIP клиент. Менә шундый мөмкинлекләр бар, киемнәргә күп кенә скидкалар. Гомумән алганда, ябык распродажалар, менә шундый нәрсәләр. Гомумән алганда, менә бу Миләүшә бу әйберне аңлап алды, тәмен билде дик. Ул әле Ширинада ясый. Ветка гына ясый дип беләсезме? Шул кадәрле менә актив кеше булып чыкты бу Миләүшә сетевик. Көннәрдән бер көнне безнең Миләүшәбез шулай эшли, көн сайын кеше чакыра, 23%-ка җитә, кызлар. Уйлап карагыз. Миләүшә безнең директор була. Миләүшә директор булган өчен монда хәзер гүзәл 50 бал ясамый, яра гүзәлнең 0. Статусы юк. 50 бал ясамый чөнки. 50 бал ясаган булса, гүзәл дә статуска күтәрелгән булыр. Әгәр дә 50 бал ясамыйбыз икән, безгә доход чыкмый, әгәр дә безнең командабыз булса да.
Анасын 50 бал ясамайбыз екен, біздің доходыбыз да болмайды. Менә шул әйберне дә истә калдырыгыз. Алсу безнең 50 бал ясый. Аның алсу ясагынга күрә 50 бал аның инде званиесе булачак, дәрәҗәсез булачак. Чөнки аның менә шундый зур командасы бар. Булар барысы да алсуга бит менә баллары үзегез аңлыйсыз, әйме маркетинг планын инде әкренләп өйрәнәбез шулай. Алсу безнең шулай ук 23%ка җитә кызлар. Карагыз, алсуда директор. Сез бит инде чакырганыгыз алсуның, ләкин сез эшләмәдегез. Сез бары тик алсуңа чакырдыгыз да алсуга карап утырасыз. Үзегезнең 100 балыгызны эшлисез дә VIP клиент андаймы? Яисә 50 балыгызны эшлисезме? VIP клиент булсагыз да сезгә анда менә 1, 2, 3, 4, 5-не кушып торалар. Ләкин менә компаниядән партнер килсә дә, ул партнерлар бит инде барысы да бизнеска килми. Аларның да кемдер менә үз өчен генә, мисал өчен 20% өчен генә эшли, монысы да 20. Сезгә менә шундый потребительләр килгән. Бәлки алар арасында булыр да, әмма дә ләкин сезнең менә бөтен баллар буенча сез монда 23%ка җитәсез. Балларын инде санап тормыйм, күпме балл җыйгансыз. Менә теге сезгә тулаем күрсәтәсем килә. Менә карагыз, сез 23% директор булдыгыз, кызлар. Шәп бит, сезнең күпме зур структурагыз бар. Әмма дә ләкин сезнең бер генә ветка. Бер генә ветка сезнең, кызлар. Ширинада бер 3 кешегез бардыр, 3-4 сез, бәлки 100 балны да әле күптән түгел генә ясый башлаган булсагыз да, әйме, сезнең монда инде 20% дисконтлыклар гына. Дисконтник инде теге үз өчен генә заказ бирүчеләр, гади кулланучылар гына. Сез 23% директор. Бу очракта ничек була? Алсуда бит инде директор, сез дә директор. Гүзәл, гади кулланучы, яңадан инде кабатлап китәм тиз генә, Миләүшә безнең сетевик, ул эшләгән, ул веткалар җибәргән, ширинасын ясаган һәм 23%лык дәрәҗәгә ирешкән, ул директор булган. Һәм менә бу очракта безнең Миләүшә тулаем үзенең доходын ала. Безнең 23%ка җиткәч 41400 акчасы чыга инде. Менә маркетинг планга күз салабыз, балларыбызны тапкырлыйбыз. Монда инде мин балларны тапкырлап тормыйм, чөнки монда бик зур структура. Ул төшкән гел аска таба барган инде. Шуңа 41400 доходны ул ала. Ә гүзәл кулланучы ул бер нәрсә дә алмый, аның дәрәҗәсе дә юк. Дәрәҗәсе булса да инде ул 50 бал ясамагач, ул бер инде доходка ирешми, һәм инде ул маркетинг план буенча эшләмәгән булып чыга. Алсу безнең 23%ка җиткән, ул директор булган. Алсуда директор бит инде, менә директор дип язып куйыйк. Миләүшә дә директор. Алсу монда доход алмый, званиесе булса да. Сез директор булгансыз, шулай 23%ка җиткәнсез. Ләкин шулай ук сезнең дә бер генә ветка, Алсуда да бер генә ветка бит инде. Сез эшләмәгәнсез инде, шул 100 балыгызны ясап баргансыз, бер ветка гына ясап, сезнең эшләгән бары тик монда астагы сетевик Миләүшә генә. Һәм шуңа күрә сез дә доход алмыйсыз. Сез аласыз инде, теге бер дә доход юк дигән сүз түгел. Менә шушы 100 балыгызны ясагансыз икән, шул 100 баллык доходыгызны гына ала аласыз. Мисал өчен менә шул теге узган дәресләрдә без сезне карап киткәнек бит инде, ничек доходны саныйбыз сезнең белән. Ничек була? Мисал өчен 100 балл тапкырлыйбыз аны 60-ка, и тапкырлыйбыз инде шушы килеп җиткән үзебезнең дәрәҗәдәге статустагы инде процентыбызга 23. Менә шушыны тапкырлаганнан соң чыккан акча гына сезнеке була. Ул бик әс. Иң зур акча, иң зур доход директорның, иң бәләкәй директорның доходы. Монда инде Миләүшә беренче директор бит инде, кичә бәләкәй директор. Бу безнең 23%ка җиткән һәм ул инде тулаем 41400 ала. Һәм менә моннан нәтиҗә чыгарып нәрсә әйтәсе килә. Бер ничек тә астагы кеше өстәге кешене байыта да алмый. Күпләр бит инде шулай ди, менә мин аны байытып утырам, өстәгеләрне ди. Менә минем хәзерге ситуациям шушы, менә минем бүгенге көндә өстәге 2 кешем дә директор булды. Мин дә директор. Мин директор статусын ачкач, менә алар да шушы статуска килеп җиттеләр. Һәм инде аларның бүгенге көндә доходлары юк. Алар миңа карап утыралар, чөнки менә шул бер ветка гына үстерәләр булып чыга инде. Мин актив булып чыкканмын инде аста, кызлар. Менә шушындый хәлгә калмас өчен, һәр вакытта кызлар кирәк ширинаны ясарга, кояш кебек инде. Һәр вакытта кирәк менә шушындый морковкалар җибәрергә инде.
веткалар ясарга. Иң кулай вариант иң беренче елларда сетевойга килгәч ветка ясау. Мин үзем шушындый система белән эшлим, веткалар ясау буенча, әйме. Бүгенге көндә әле мин шулай ук кояш методында белән дә эшләп утырам, чөнки миңа доход та кирәк бит һәрвакыт кына ветка гына да ясап булмый. Шуңа күрә менә сез уйларга кирәк сезгә һәрберегезгә дә үзегезнең яраткан төзелешегезне табырга. Иң идеаль вариант, шуны әйтәм сезгә, 3 ветка алып бару. Иң идеаль вариант инде ул. Менә бу очракта безнең Миләүшә эшләгән, доходын да алган, бер кешене дә байытмаган һәм бер кеше дә теге Миләүшә хисабына үсте дигән сүз түгел бу. Алар үссәләр дә, аларның монда результатлары юк, нәтиҗәләре юк. Шуңа күрә Миләүшә молодец бу очракта. Менә шулай астагы кеше рәхәтләнеп, статусын да алалар, доходын да алалар. Өстәгеләр инде ял итәләр. Менә икенче дәресебез шундый кыска гына бер темага багышланган иде. Кемнәргә нәрсә аңлашылмый, языгыз, барысын да аңлатам. Шуның белән шул, киләсе очрашуларга кадәр дәресләребезне дәвам итәрбез.